Нинди генә чәчәк бәйләмнәре, иң җылы котлау сүзләрен бергә җыеп торып бирсәк тә, безнең кадерле кешебез хөрмәтенә ул бик аз булыр иде, дип башлана Самара шәһәрендә гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Айсина Адилә Абдулхак кызына багышланган җылы эчтәлекле котлау хаты. 75 яшьлек олы юбилее белән чын күңелдән котлап, үзләренең йөрәк төрләреннән ургылып чыккан теләкләрен аңа улы Рамил, килене Гүзәл, оныгы Раилә безнең тапшыру аркылы җиткерергә ашыгалар. Һәр балага үз әнисе кадерле була диләр. Менә инде безнең өчен дә әниебез иң матуры, иң акыллысы, иң тырышы, иң уңганы, иң сабыры булып тора. Әниебез безнең өчен яшәү чыганагы. Ул безнең шул кадәр сабыр. Ул бары тик бер ялгыз дип әйтергә була безне, ике баласын төннәрен йокламыйча, кайгыртып, авырлык белән үстергән фәрештә. Бик иртә тол калып, ул бер генә дә җебеп, авырсынып тормый. Нинди бар шундый эшкә алынып, балалары өчен якты тормыш сөрә. Хәзер инде барыбыз үсеп җитсәк тә, ул һаман безнең өчен янып яши. Үз балалары өчен генә түгел, мин килене өчен дә ул олы хәрефтән әни була билде, дип дәвам итә хатны Гүзәл апа. Гомере буе белмәгәнне өйрәтеп, туры юл күрсәтеп, төпле киңәшләрен биреп, ул мине үз баласы итеп кабул итте. Бүген мин аны олы өлгем итеп бар яктан да саныйм. Һәм иң беренчедән миңа ышанычлы ир тәрбияләгәне өчен олы рәхмәт укыйм. Аның сыман балаларын ярата, оныкларын кадерли белүче хатын-кыз юктыр. Әле өстәвенә ул ике дөньяны тигез күреп, 5 вакыт намазын укып, шәһәр күләмендә абруй һәм хөрмәт казанган абыстай буларак мәҗлесләрдә Коръән укый. Раббым аңа олуг әҗер саваплар моның өчен насыйплар булсын. Әниебез, без синең юбилей көнеңдә күз яшьләреңне киптерер идек. Рәхмәт сиңа, кадерлебез, бар җылыңны безгә бүләк иткәнең өчен. Син безнең олы хәрефтән фәрештәбез. Раббым, синең картлык көннәреңне тыныч итсен. Җитәр, хәзер дөнья кума, әзрәк ял итеп, үзең өчен яшә, кадерлебез. Без сине үлеп яратабыз һәм алдыңда бар яхшылыгың өчен түбән генә башыбызны иябез. Бүген бездән нинди бәйрәм? Туган көне әнинең, бу дөньяда иң кадерле, якын кешебез безнең. Балаларга көне-төне яши ул сөенешеп, шатлыкларны уртаклашып, кайгыларны бүлешеп. Бу дөньяда иң кадерле кешебез безнең әни, яныбызда булган чакта кирәк түгел әллә ни. Синең пешергән ризыклар дөньяда иң тәмлесе, синең янда узган көннәр бар көннәрдән ямьлесе. Кулларыңнан гөлләр тама, син уңганнар уңганы. Һәр бер эшне күңел биреп ихлас эшли торганы. Бүген әни туган көнең, зурлап бәйрәм итәбез. Бөтенебез чын күңелдән сине тәбрик итәбез. Иң кирәге сәламәтлек, саулыктан айырмасын. Картлык көннәреңдә Ходай имансыз калдырмасын. Син булганда җаныбыз тыныч, синең белән бик рәхәт. Барысы өчен әни сиңа зур рәхмәт. Кадерле Адилә Абдулхаковна, балаларыгыз сайлаган җыр тапшыруыбызны дәвам итәр, ә сезгә бары бәхетләр теләп калабыз. Dünya məşləqətin uçraşar